Білімге қытлық тойғандай, болған білімлеріңізді юғалтырға қорыққандай оқығыз, деп айтайды бұрынғы фикір иесі Қытай фәлсәфәшісі Конфуций. Шыннан да, кіші ғұмыры бойына оқырға мәжбүр, ең мұхимі болған білімлеріңді дұрыс қоллана алу, оларны қоланып қана қалмайша башқаларға да тарату. Бұл білім дүниясы бүгінгі тапшырыбызда. Бүтін Россия тарихшылары бір жерде тарих һәм җәмгыять білім оқытушылары форумында нинди фикерләр яңгырады. Квалификацияны күтәрү яшь педагоглар көндәшлеккә сәләтләрен кайда үстерә алачак? Мондый ферма үзебезгә дә кирәк. Авыл предприятиесе белән кайда идарә итәргә өйрәтәләр? Мәскәүлеләрне җиңдек. Мәскәү яр буйларын үстерү бәйгесендә Казан архитектор студентлары ничек җиңеп чыкты? Татарстанда Россиядәге гуманитар белем бирүнең актуаль мәсьәләләренә багышланган зур форум узды. Аның программасы ике мөһим вакыйганы берләштерде. Тарих һәм җәмгыять белеме укытучыларының Бөтен Россия ассоциациясе киңәшмәсе һәм әлеге юнәлештәге укытучыларның 3нче республика съезды. Бүтін илдән килгән педагоглар хәзерге көндә барлык укыту биналарында гамәлгә ашырыла торган тарихи мәдәни стандартны камилләштерү турында фикер алыштылар. Дәүләт имтиханнары нинди булырга тиеш? Тарих фәне бердәм дәүләт имтиханында бирелергә тиешле мәҗбүри фәнгә әйләнерме? Авыл укытучылары хезмәтенең үзенчәлекләре, тарихи вакыйгалар даими рәвештә үзгәреп торучы дөньяда кадрлар әзерләү мәсьәләсе. Бу һәм башка сораулар хәзер укытучыларны гына түгел, әтиеннеләрендә борчый. Мәктәпләрдә тарих фәнен укытуның әһәмиятен һәм актуальлеген форумга Россия мәгърифәт министрының килүе дә раслый. Гөлинә Шаймуллина тарих белгечләре белән аралашып кайтты. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк әлеге гыйбарә бүгенге көндә аеруча актуаль. 2022 елдан бердәм дәүләт имтиханында тарих мәҗбүри фәннәрнең берсе булырга мөмкин. Аны балалар рус теле, математика һәм инглиз теле белән бер рәттән тапшырачак. Санап үтелгән фәннәрнең аерым кагыйдә принциплары булса, тарих бу яктан сораулар тудыра. Төрле чыганакларда фактлар һәм даталар аерыла. Тарих фәнен укытудагы авырлыклар бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыру 5 ел элек кабул ителгән тарихи мәдәни стандартларның җитешсез яклары турында гуманитар белем бирүнең актуаль мәсьәләләренә багышланган зур форумда фикер алыштылар. Әлеге киңәшмәдә республикабызның төрле районнарыннан килгән тарих һәм җәмгыять белем укытучылары катнашты. Алар Россия Федерациясе мәгариф министры Ольга Васильевага борчыган сорауларын бирә алды. Яңа стандартларны гамәлгә кертүнең 5нче елы бара. Бүгенге көндә без инде берникадәр нәтиҗәләрне ясый алабыз. Аның отышлы яклары күп, һәм кимчелекләр дә юк түгел. Шуның өчен бу стандартларга төзәтмәләр кертеләчәк. Моннан соң тарих яңа укыту концепциясенә таянып өйрәнеләчәк. Анда мәдәни методологик усул кулланылачак. Көнкүреш мәдәнияте, ватан тарихына аеруча зур игътибар биреләчәк. Һәм җәмгыять белеменә килгәндә, укучыларда финанс һәм юридик белемнәрне арттыру буенча эш алып барылачак. Они, наверное, уже смогут работать и Укучыларның тарих, җәмгыять белеме белән кызыксынулары елдан-ел арта. Районыбызда бу фәннәрдән бердәм дәүләт имтиханын тапшыручылар да күп. Әгәр дә тарихны мәҗбүри рәвештә бирдерә башласалар, югалып калмабыз дип уйлыйм. Бүгенге көндә китаплар да бик күп, әсбаплар да бик күп, интернетта да бик күп чыга, документаль фильмнар да карый балалар. Шул вакытта рус әдәбияты белән дә, татар әдәбияты белән дә ул бит безнең аваздаш. Форумда ватан тарихын укытуга аерым тукталдылар. Россия Федерациясе мәгариф министры яңа стандартлар буенча ясалган дәреслекләр, укыту программалары, бу юнәлештә укыту дәрәҗәсен арттыру курслары оештырылганлыгы хакында әйтеп узды. 11нче сыйныф программасында 20нче гасырның 2нче яртысы тирәнтен өйрәнелергә тиеш дигән фикерләр белән килешәм. Бигрәк тә Бөек Ватан сугышының төп вакыйгалары үзләштерелергә тиеш. Моннан кала илебезнең төрле тарихи чорлардагы эчке һәм тышкы сиясәтен өйрәнү дә мөһим. Яңа стандартларга соңгы еллардагы ил, дөнья күләмендәге вакыйгалар да кертеләчәк. Бүгенге көндә тарих буенча белемнәр таяну нуктасына тиң. Аны үзләштерсәң, бик зур үрләр яулап була. Юкка гына таяну нуктасын тапсагыз, бар дөньяны әйләндереп бирермен дип әйтмиләр бит. Форум киңлекләрендә Казан педагогика колледжында һөнәри әзерлек үзәге ачылды. Проект Россиянең мәгърифәт министрлыгы ярдәме белән яшь профессионаллар федераль проекты кысаларында тормышка ашырыла. Әлеге үзәк белгечләргә профессиональ белем бирүдә көндәшлеккә сәләтләрен үстерүдә ярдәм итәчәк. Бу ничек тормышка ашырылыр? Гөлфия Гобайдуллина репортажында. Бу Татарстанның беренче алгарышлы һөнәри әзерлек үзәге. Аның йөрәге цифрлы платформадан гыйбарәт. Шуңа да үзәк белән танышуны бу урыннан башладылар. Это будет такое единое окно для всех, кто хочет обучаться.
Цифрлы платформа үзәккә килүчеләргә уку курсын сайларга ярдәм итәчәк, ә мәктәп укучылары әлеге программа аша үзләренә туры килгән һөнәрне билгели алачак. Моның өчен базага махсус тестлар кертелгән. Аның берничә соравы белән Россия мәгариф министры Ольга Васильева да танышып үтте. Уку курсы сайланылганнан соң үзәк тәкъдим иткән юнәлешләр белән дә танышып була. Ә алар биредә бихисап. Игътибар үзәгендә хәзерге заманда зур ихтыяҗ булган иң кирәкле яңа һәм перспективалы һөнәрләр. Мисал өчен, бу аудиториядә эшмәкәрләр өчен курслар оештырылган. Ул үзәккә йөрүчеләргә алга таба бизнесларын алып бару өчен файдалы белемнәр бирәчәк. Һөнәри юнәлеш бирүдән кала үзәктә әзерлек, яңадан әзерләү, барлык категория гражданнарның квалификациясын күтәрү эшләре алып барыла. Биредә төрле яшьтәге гражданнар кабул ителә. Үзәкнең төп партнерлары югары уку йортлары, һөнәри белем бирү оешмалары һәм эш бирүчеләр. Бүгенге көндә Форсовers компаниясе безнең регионда, Татарстанда яңа проект алып бара. Безнең максатыбыз ул эшчеләрне һәм белем бирү учреждениеләрен берләштерү. Шунлыктан без ЦОП учреждениесенә мөрәҗәгать итәргә булдык. Алар безгә бердәм программа төзеделәр. Алгарышлы һөнәри әзерлек үзәгендә коворкинг, медиазона, лекторий, эш трансформер аудитория, проект эшчәнлеге мәйданы, компьютер классы бар. Россия мәгариф министры аларның барысын да карап чыкты, ә экскурсия ахырында бу оешмага карата үз фикерен белдерде. Бу Россиянең беренче алгарылышлы һөнәри әзерлек үзәкләренең берсе генә түгел, бүгенге көндә педагогика көллияте базасында урнашкан бердән-бер үзәк ул. Биредә күргәннәребез урта һөнәри белем бирү өлкәсендә яңа юнәлеш турында сөйли. WorldSkills Russia хәрәкәтенең казанышлары кулланылганы аеруча сөендерә. Быел Россиядә алгарышлы һөнәри әзерлек үзәкләренең саны 14-кә тигез булачак. Якын киләчәктә Татарстанда тагын берничәне ачырга уйлыйлар. Аларның кайсы шәһәрләрдә булачагы әлегә билгесез. 2024 елга кадәр илебез буенча мондый 100 үзәк булдырылачак. Казанда кооперацияны үстерүнең ресурс үзәге ачылды. Биредә кулланучылар кооперациясе системасы өчен кадрлар әзерләячәкләр. Бу авыл җирлегендәге предприятиеләр белән югары квалификацияле кешеләр җитәкчелек итәчәк дигән сүз. Үзәк кооперация институтында ачылды. Хәзер монда студентларны гына түгел, өлкә белән кызыксынган мәктәп укучыларын, системалы белемнәрен ныгытырга теләгән тәҗрибәле яшь авыл эшмәкәрләрен укытачаклар. Үзәк тантаналы шартларда ачылды. Анда Татарстан президенты да, Россия Федерациясе кулланучылар кооперациясе берлеге советы рәисе дә булды. Кооперацияны үстерүнең ресурс үзәге нинди булачак? Камилә Насибуллина белеште. Укучылар, хәзер искә төшереп үтәбез. Нәрсә ул? Бүгенге көндә кооперация. Казан кооператив институтының девизы киләчәгеңнең үз кулыңа ал. Һәм бу уку йортында девиз булып кына калмый, студентлар үз һөнәрләренең белгечләре булып чыксыннар. Хезмәт базарында ихтияҗлары булсын өчен барысын да эшлиләр. Мәсәлән, күптән түгел генә 15 ноябрьдә институт базасында кооперацияны үстерү ресурс үзәге ачылды. Үзәкнең төп бурычы кулланучылар кооперациясе өчен квалификациялы, максатчан кадрлар һәм авыл җирендә эшләүче предприятиелар өчен белгечләр әзерләү. Кооперация берләшү, бергә булу, үзеңнең уй фикерләрен, үзеңнең максатларыңны чынга ашыру. Кооперацияны үстерү авыл хуҗалыгын саклау факторы булып тора. Студентлар исә нәкъ яшьләрне кооперация эшенә җәлеп итү, аларны кызыксындыра алуы белән бу проект уңышка ирешәчәк дигән фикергә килгәннәр. Чөнки авыл халкын уятырга, яңа технологияларга өйрәтү кыенрак. Яшьләр бу өлкәгә яңа күзлектән карыйлар диләр. Меня цель сначала отучиться. Мин укып чыккач, үземнең районыма кайтып кооператив эшчәнлек белән шөгыльләнергә ниятлим. Дөресен әйткәндә, мин ит яратам. Шуңа күрә терлекчелек белән шөгыльләнергә телим. Хыялыңны чынга ашырырга, максатка ирешү өчен күп көч куярга һәм эшләргә кирәк. Ислам Лутфуллин авыл хуҗалыгында кооператив төзеп уңышлы эш алып барырга мөмкин икәнлеген курсташларына үз үрнәгендә исбатлый. Ул Авангард студентлар кооперативы рәисе. Предприятие, кооператив, МОО, ИПМ, бөтен нәрсә, ничек дип әйтсәм, кешенең тырышлыгы, кешенең эше кирәк. Уңышлы эшнең 60% уңышлы кадрлар. Яхшы кадрлар, җитми кешеләр, кем белән эш алып барырга кирәк. Факультатив кысаларында студентлар теорияны гына өйрәнеп калмыйлар, практик эше дә күп. Авыл хуҗалыгын районнарга барып өйрәнәләр, предприятиеларда практик үтәләр. Авыл хуҗалыгын торгызырга кооперация гына булыша ала ди Илһамия Минәхмәтова. Бүгенге көндә кооперацияны башлап җибәргә мәктәпләр
дәрәҗәсендә. Алар кысасында біз кооператив барлыкка китереп, шул кооперативта аларга кооперативны төзеп җибәрергә булышып, аннан соң аларның эш дәверен тоже планга кертеп, аларны бөтенесенә өйрәтеп, шуңа хәтлек барып җиткерергә. Бу балалар үзләренең хезмәтләренең җимешен күрергә тиеш. Ә хезмәт җимеше нәрсәдән тора? Ул, конечно, аларның кесәләренә тамган акчадан. Казан кооператив институты мәктәптә кооперацияны үстерүгә дә игътибар бирә. Мәктәпләрдә профильле сыйныфлар булдыруны районнар тәкъдим иткән. Иң беренчеләрдән булып Әлки районы, соңрак бу проектта Алексеевский районда кушылган. Бүгенге көндә тагын 6 район белән эш башланырга тора. Институт алдында торган иң беренче мәсьәлә авыл җирлегендә эшләргә яшьләрне җәлеп итү. Хуҗалык эшчәнлеген популярлаштыру ди институт ректоры Алсу Набиева. Менә яшьләр безне нишләп кайтмыйлар? Алар үзләренең эш урынын кая икәнен белмиләр, таба алмыйлар. Менә без әйтәсебез килә һәм өйрәтәсебез килә. Әгәр сез берләшә беләсез икән, сез җирдә матур иттереп эшләп, нәтиҗәгә ирешә аласыз. Кооператив институт авыл хуҗалыгы кооперативларын булдыру буенча бизнес-инкубатор буларак чыгыш ясый. Нәкъ менә аның ярдәме белән Татарстанда 2018-19 елларда 50дән артык кооператив төзелде. Авыл хуҗалыгы кооперативларының ревизия берлеге булдырылды. Казан архитектура төзелеш университеты архитектура һәм дизайн институтының 4-нче курс студентларының проекты иң зур бүләк гран-при яулады. Бәйге аны архитекторлар заманча воркшоп дип йөрде, Мәскәүнең Яуза елгасы яр буйларын үстерүгә багышланган иде. 69 катнашучы атна дәвамында елга буйлары буйлап урнашкан тарихи объектларны башкала тормышына кертү вариантларын уйлады. Нәтиҗәдә 15 команда үз проектларын тәкъдим итте. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк, илнең иң көчле вузларына ярышырга туры килде. Бу Мәскәү архитектура институты, Халыклар дуслыгы университеты, Мәскәү төзелеш университеты һәм башка танылган уку йортлары. Әмма Казан архитектура төзелеш университеты студентлары иң-иңнәре булды. Ни өчен? Моны без бәйгедә катнашучылардан һәм аларның остазларыннан белергә булдык. Эш кыз 2 егет Мәскәүне яулаган команда шушы. Барысы да 4-нче курс студентлары. Казан архитектура төзелеш университетының шәһәр төзелеше факультетында укыйлар. В отличие от многих, продумали нижнюю набережную и в целом разноуровневый маршрут. Казан студентлары Мәскәүдәге Яуза елгасы ярын төзекләндерү проектын тәкъдим итә. Конкурс турында ишетүгә гариза биргәннәр. Проектны бер атна эчендә эшләп бетергәннәр. 15 команданы артта калдырып җиңү яулаганнар. Иң көчле көндәшләре Мәскәү архитектура университеты студентларына 2-нче урын бирелә. Ребята из Москвы, они могли использовать... Мәскәү студентларына материал туплау өчен урамга чыгуда җитә иде, ә безнең андый мөмкинлек булмады. Башка шәһәрдә яшибез бит. Икеләнгән әйберләрне шунда ук тикшереп карап булмады, халыктан сораштыру да үткәрә алмадык. Шулай да иң яхшы проект Казан студентларыныкы. Аларның иң зур өстенлеге Яуза яры буеның берничә катлы булуында. Мы разделили велодвижение от... Велосипедчылар, автомобиль һәм җәяүлеләр юлларын аерым ясадык. Кешеләргә дигән юл астарак булачак. Һәр юлны киртәләп алу өчен агач утыртылачак. Яр буе эш өлешкә бүленгән. Бизнес зона, гаиләләр өчен ял үзәге һәм мәдәни майданчык. Анысында иҗади диварда булачак. Граффити яратучылар өчен. Яуза елгасының Мәскәү үзәгендәге 5 километрлык өлешен төзекләндерү проекты 3D форматта да ясалган. Казанлылардан башка бер команда да моны эшләми. Казан архитектура төзелеш университеты елда 1000-нән артык архитектор әзерләп чыгара. Студентлар Россия генә түгел, дөнья күләм конкурсларда да катнаша. У нас очень хорошие преподаватели. Безнең укытучылар бик яхшы. Төрле проектлар ясау осталыгы да, укыту тәҗрибәсе дә бик зур. Шуңа да алдынгы проект группалары әзерләй алабыз. Мәскәүнең Яуза елгасы ярын төзекләндерү эшләре киләсе җәйдә башланырга тиеш. Әлегә сулык шактый аяныч хәлдә. Яуза пешрак, экология начар, предприятиялар анда кылдыкларын ташлыйлар. Казан студентларының һәр идеясендә тормышка ашыра алмаска мөмкиннәр. Проектның тулысынча гамәлгә кертелү-кертелмәве финанс мөмкинлекләре белән бәйле. Шулай да безнең яшь осталар тәкъдим иткән алымнарның күбесе Мәскәү үзәген бизәргә ярдәм итәчәк. Казанның 3 кызы белән 2 егетенең Россия башкаласында үз изе кала. Без үзебездә булган сәләтләрне үстерүдә җаваплы, дип яза иде Александр Солженицын, һәм без аның белән килешәбез. Сәләтләрегезне үстерегез, һәр вакыт барысында өйрәнеп барыгыз. Шуның белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр.